Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хадисендә безгә шундый хәбәр бирә. Анарга сорау биргәч, Әйюл әйюл амалу ахаббу илаллаһ. Нинди Аллаһ субхану ва тааляга иң яраткан гамәл дигәч, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм җавап бирде, Адвамуху, ягъни дәвамлы. Ва ин калла, кечкенә булса да. Менә бу хадис килә Сахих Бухарида һәм Сахих Муслимда. Бу муттафакун алейхи, бу сахих хадис, дөрес хадис бу. 100%. Һәм имам Науи шундый шархын бирә, аңлата. Ягъни ди, менә бу хадистә ди, безгә ишара, безгә үзенчә бер мотиватор шикеллерәк, изгелекне кылганда дәвамлы итеп кылырга. Мисал өчен китерәм, син укый башладың духа намазын. Все, системага кертәсең дә, көн саен духа намазын укыйсың. Яисә тәһәҗҗүд намазын менә бер көн алдың да, сайладың да, якшәмбе мәсәлән, һәм атна саен шул якшәмбе көнне төннә торып тәһәҗҗүд намазын укыйсың. Һәм ул синең системага керә. Менә шундый дәвамлы эшләрне Аллаһ субхану ва тааля ярата. Яисә кешегә ярдәм итәсең. Аллаһ субхану тааля шулай ук ярата. Әгәр дә ул дәвамлы булса, бер гаиләгә, бер карт әбигә, карт абый, абыйга, бер ятим балага, бер мескен яисә факир гаиләгә булсынмы, әгәр дә ярдәм итеп торасың система рәвешендә, Аллаһ субхану ва тааля бу гамәлне әлбәттә ярата. Ләкин ни кызык? Бу гамәлне Аллаһ субхану ва тааля яраткач, Безнең дошманыбыз, хакыйкый дошманыбыз, болай гына моңа карап тормый. Инна шайтана я, инна шайтана кана лил инсани адува мубина. Шайтан Адам алейхиссалам яратканнан бирле Адәм баласына гел дошман булып тора. Ягъни төрле сәбәп белән ул сиңа изгелекне дәвам рәвешендә эшләргә бирми. Һәм без сез белән аны сизәбез. Башлап җибәрергә изгелекне җиңел. Куранны ятлап чыгарга, бер кешегә изгелек кылырга, балаларны йокларга яткызырга, яисә бер яктан акча белән бер гаиләгә булышырга. Бер-ике тапкыр булыша аласың, ә бер ике-өч тапкырдан соң инде бераз авыррак була башлый шикелле. Вроде акчаң да бар булышырга бит. Көчең дә бар теге әбигә булышырга. Баланы яткызырга вакытың да бар. Ләкин йөрәктә нинди дә авырлыкка бар, авырлык барлыкка килә башлый. Вроде баланы яткызганда бер 10 минут бит инде ул. Аятьләр кеше бергә укыйсың, бераз сөйләшәсең, хәлен беләсең һәм яткызасың. Бер 10 минут булсын ди ул. 10 минут бер ике тапкыр җиңел, өченче, дүртенче авыррак була башлый. Ни өчен? Чөнки монда шайтан эшли башлый. Шуңа күрә галимнәр әйттеләр дә, изгелекнең авырлыгы китә ди, ләззәте һәм савабы кала. Ә гөнаһ киресенчә, гөнаһның ләззәте китә, авырлыгы һәм гөнаһы кала. Шуңа күрә монда да без сезнең әгәр дә башлап җибәрде икән Аллаһ субхану ва тааля яраткан гамәлне, ә без аннарын эшләргә тиешбез. Бер гамәл булса да, дәвамлы безнең тормышыбызда булырга тиеш ул. Чөнки бу Аллаһ субхана ва тааля яраткан гамәл. Әгәр дә син әни әтиң хакын үтисе килә икән, аларның мәхәббәтен күрәсе килә икән, хатыныңның мәхәббәтен күрәсе килә икән, баланың мәхәббәтен күрәсе килә икән, нишлисең син? Без беренче нәрсә алар яратар, яраталар икәнлеген белергә тырышабыз. Әгәр дә әни роза яратса, әнигә роза алып бирәбез. Әгәр дә хатын ромашка яратса, роза алмыйбыз, ромашка алып бирәбез. Шулай бит? Нәрсә ярата, шуны эшлибез. Монда Аллаһ субхана тәгалә үзе безгә хәбәр бирде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи нәрсә ул ярата? Әлбәттә, күп нәрсәләр Аллаһ Тәгалә яраткан. Ләкин менә шул яраткан ара, яраткан гамәлләр арасында дәвамлы булган изгелекләр ул әлбәттә зур дәрәҗә алып тора. Чөнки Аллаһ субхана ва тәгалә бу гамәлләрне ярата. Һәм шулай имам Аннавай әйтә, шул ук хадисне шарх биргәндә, ягъни ди, дәвамлы кечкенә изге гамәл, гамәл зур сирәк эшләнгән гамәлгә караганда яхшырак ди. Файдасы күбрәк ди. Ләкин без монда да туктарга тиеш түгелбез. Без бит пәйгамбәрләр түгел, сахабалар түгел, алардан мисал алырга кирәк. Шуңа күрә без дәвамлы булырга тиешбез, кечкенә гамәлләрдә генә түгел. Зур гамәлне алып булса да, аны да дәвамлы булырга тиешбез анарда. Бер булса да, без бит белмибез, нинди гамәл аркылы без җәннәткә керәбез. Малың бар икән, җитәрлек икән, вакытың табырга тырыш, бер тапкыр елга гомергә барып кайт. Малың җитәрлек икән, бер тапкыр елга гомрә кыл, икенче хаҗ кыл, малың булса. Булмаса ярый, икенче гамәлең бар. Андый савап телисең икән, иртәнге намаздан соң, хәтта бер тапкыр атнага. Иртәнге намаздан соң йоклама, зикр тарт, истигъфар, Коръән укы. Аннан соң кояш чыккач, духа намазын укып ал да, хәдисләр буенча менә шул гамәл өчен сиңа савап гомрә һәм хаҗ булачак, иншалла. Мал юк икән, савап телисең икән, менә Аллаһ Тәгалә сиңа фурсат юл бирә. Шуңа күрә без, кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсен, кечкенә гамәлдә генә түгел, зур гамәлләрдә дә дәвамлы булырга Раббыз һәрберебезгә дә насыйп иләсә иде. Һәм шул гамәлләрне кылганда, кардәшләрем, ниятләребез ихласлы булса иде. Чөнки шул ихласлы ниятләребез белән шул гамәлләрнең әҗер савабы зур дәрәҗәгә үсәчәк. Кыямәт көнне, иншалла. Субханaka Аллаху бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.